Hayırlı gün, hürmetli millettaşlarımız. Bugün bizim Dünya Stüdyosunda Uşraşu Urnu Qazan degen topşuruğumuzda zatlı, dereceli konağımız var. Ul indi barlıq Tatar dünyasına yaxşı tanış, barlıq Müslüman dünyasına yaxşı tanış bizim millettaşımız. Rusya Müslümanlara Diniye Nəzarəti Reisi, Rusya Müftüləri Şurası Reisi, Şeyh Müfti Ravil Gaynettin. Ravil Hazret, hayırlı günler, hayırlı işler de beytik. Hayırlı gün, hayırlı iş. Müslümanca da Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah Rabbimizin rahmeti, şiksiz bereketleri, iki dünyadaki selamı barımızga da nasip olsun. Amin. Biz sizinle Dünya Stüdyosunda, Qazanda, bütün Dünya Tatar Kongresinde kuruğumuzga şiksiz şadbız. Allah'a şükür, bu bizim için tarihi moment deyip etsek de bula. Neşe kilip jittik, koytıp jittikiz deyip etim yani Qazan'a neşe koytıp jittikiz? Allah'a şükür, bik kuptenden jiyindik, yubiley çaraların küttük. Bu yubiley çaraları dereceli ussın deyip, ihlas kongilden izgi tilek, izgi dualar bilen kilip jittik tuğan vatanıbızga. Özimizning tuğan yağıbızga hem bizning dini uşağıbız bulgan, til uşağıbız bulgan, medeni hem tarihi uşağıbız bulgan Qazan şehrine. Çünkü min ulu yulga çıkkanşı şuşu Qazanda bilim alıp, Qazanda diplom alıp, annan indi yuqarı urlarga, urmelerge kerek deyip, hizmetke gitken. Şunun için Qazanım minim vatanım. Ravil Hazret, etkiler bitmine, rahat bulsa da turgan jer sağındıra tuğan eldeler. Bu haq söz, qaydağına yaşasak da, biz barıbır özibizning vatanımızını, özibizning ilibizni, özibizning tuğan negizibizni sağınıp yaşaybiz. Ol jırlarda da tekmegene jırlanmağın. Öz elimde yemli miğa bärenge bakşası da. Öz elimde temli miğa sütli şeyim qara ekmegimde. Şuna göre Rabbimiz qara ekmegim sütli şeyimden ayırmasın. Amin, şulay bolsun. Ravil Hazret, mine bu yıl gıyıl bizning Tatar dünyası, bütün Müslüman dünyası için bik istelikli qadirli yıl. Bu İdil boyu Bulgar devletinde İslam dininin kabul edilüge 1100 yıl. Zor datı. Mine şuşu datıga hazırlıksız bitinde ilimizin en zor müftiye olarak sizden mine şuşu İdil boyunda gümümen Müslüman dünyasında şuşu Tatar dünyasında Müslümanlarga etiketlerginiz neyinde? Siz bik dürüst aytasız. Bu yıl 2022 yılımız, ol bizden bütün Tatar dünyasına, bütün Tatar milletine en zor yubiley deyip aytırga kerek. Çünkü biz barı tek Tataristan yerinde bulgan Bulgar, Biler şehirleri teritoriyasında gana tügel, belki Tataristan Respublikası teritoriyasında gana tügel, biz umum Rusya masştabında bu bayramını, yubileyimizni ötkerirge tiyişli deyip prezidentimiz Vladimir Vladimirovich Putin'ga müracaat etken edik. Ol bizning tilagimizni kabul etti. Rossiya Federatsiyasi hukumeti bizge resmi karar çıkardı. Şunun neticesinde uyuşturu komiteti tüzüldü. Hem bizge beyrem çaraların ütkerirge şuşu 2022 yılımızda mümkinçilik tudurıldı. Elbette Tataristan ul indi iski büyük Bulgar devletinin jiri. Anın jiri Tataristan kısalarından kengirek elbette. Çünkü biz bilebiz, Surra krayı, ol hazırgı Penza ülkeleri, ondan sonra ol Künyak Ural taularına taba keng jeyilgen.
ләкин аның ислам динен рәсми дәүләт дине итеп иғлан ителгәне Болгар җирендә. Менә шул Болгар җирендә без барыбызда берлектә бу бәйрәм чараларына килеп бәйрәм чараларын үткәрәбез. Бу безнең татар милләтен берләштерүгә, татар милләтен тагын да туганлаштыруга бер мөһим сәбәп. Чөнки мондый бәйрәм безнең Россия җирлегендә тарихыбызда беренче тапкыр үткәрелә. Мин хәтерлим, ничек итеп без 1989 елда тырыштык хиҗри ел хисабы белән 1100 еллыкны үткәрергә диеп. Ләкин аны безгә элеккеге Совет по делам религии при Совете министров СССР 1100 ел дигән сүз булырга тиеш түгел. Сез Оренбургское Магометанское духовное собраниенең 200 еллыгын гына үткәрергә хокукыгыз бар диеп безгә ул вакытта хиҗри ел хисабы белән 1100 еллыгыбызны үткәрергә рөхсәт итмәделәр. Шуның өчен ул Татарстанда, Башкортстанда һәм кайбер үзебезнең төбәкләрдә үткәрергә тырыштык. Менә федераль рәвештә безнең Россия Федерациясының рәисе, президенты Путин дәрәҗәсендә аның карары нигезендә безгә тарихыбызда беренче тапкыр шушы ислам динебезнең бәйрәмен федераль күләмдә үткәрергә рөхсәт ителде. Моның өчен без чиксез Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путинга рәхмәтебезне белдерәбез. Әйе, Аллаһка шөкер, матур итеп, шәп итеп уздырып җибәргәсен. Әле ул ел дәвамында дәвам итә шулай бит. Беләсезме, безнең бит бу 2022 елыбыз, ул юбилей елы. Шуңа күрә безнең ул Татарстан кысасында гына кала алмый. Чөнки ул федераль рәвештә үткәрелә. Безнең Калининград өлкәсеннән алып Приморье краена хәтле, Владивостокка хәтле бөтен регионнарыбызда да без бу юбилейны үткәрәбез. Безнең Аллаһ насип итсә 9-10 июнь көнне без татарларның шулай ук бүген дә горурланырлык Касым шәһәрендәге Касым ханлыгындагы анда безнең һәлак булган, вафат иткән, гомре тәмамланган Казан һәм Касым ханлыгында ханбикә булган бөек Сөембикә ханбикәгә һәйкәл ашабыз. Һәм шунда без хан мәчетен, анда булган ханнарның ике тақиясын, ике мавзолеен реконструкция, реставрация эшләрен башлап җибәрәбез дип фатихабызны бирәбез. Бу чараларны матур иттереп үткәрәчәкбез. Аннан онытмаска кирәк. Без Аллаһ насип итсә иртәгә Казан су буенда Казандагы иң олы Җәмигъ мәчетенә нигез ташы кую мурасимен башкарачакбыз. Бу мурасимдә без шатланып сөенеп Аллаһка шөкер 1100 еллыкка багышлап тарих көнендә без мәчеткә нигез салабыз диеп дуга кылачакбыз. Ләкин без татарлар кайда гына яшәми. Түбән Новгородта безнең Ака елгасы буенда булган Мәкәрҗә мәчете, Ярминкә мәчете, ул Восточная мечеть дип аталган. Аны персид шахларыннан һәм Төркия султаннарыннан безнең Русия мусульманнарыннан хәйриялар тупланып ул мәчет төзелгән булган. Ләкин торгынлык елларында
Din bilen kürəşu yıllarında ul məşidini bütünləy yuq ettiler. Anın hatta nigizin de taba almaysan. Anın oranına çünkü başka binalar tüzdiler. Ләкин біз шушы мәшетіні яңадан тұрғызабыз. Түбән Новгород үлкәсіндә дә біз мұсылманнарының ғұмым Русия сиызды өткәрілген. Шушы бу Октябрь революциясына хәтле. Шундағы мәшеткә кіріп мұсылманнар ғибәдәт қылғаннар. Бу мәшетібізні біз тұрғызырға тиешлі. Ол мәшетіні түзіргә тиешлі деп, быйылғы йылда ул мәшеткә дә нигез салырга планыбыз. Аллаһ насип итсә, Россияда, Мәскәү баш калабызда Мәскәү ислам институтының бинасын капиталь ремонт реставрациядан соң ачу тантанасы да 1100 еллыкка багышлап үткәрелә. Шуңа күрә безнең бик матур китапларыбыз, үзебезнең рухи мәгърифәтче булган үләмәләребезнең әсәрләрен яңадан милләтебезгә, халкыбызга кире кайтару чараларын башкарабыз. Бу минемчә милләтебез өчен һәм исламыбыз өчен бик кирәкле чаралар һәм безнең бәйрәмебез 2022 елның декабрь аенда ул халыкара мусульман форумы итеп Мәскәүдә йомгакланачак. Без моны Аллаһ насип итсә, чит илләрдән бик күп килә торган ислам министрлары белән, ислам эшләре һәм вакфлар министрлары белән берлектә чакырылган бөек кунаклар, чит илдәге баш муфтиләр белән берлектә шушы халыкара мусульман форумын башкарачак без, ул да дәүләтебездә, Мәскәүдә бер улы чараларыбыз, безнең быел ислам динебезнең 1100 еллык юбилей елыбыз булды дип әйтерлек булырга тиешле. Амин, бисен Ходай. Амин, я Рабби. Равил Хазрат, менә соңгы вакытта, соңгы елда дип әйтәсем килә минем, Россия мусульманнар дини нәзарәте белән бөтен дөнья татар конгрессы арасында ныклы дуслык элемтәләре урнашты, шулай бит, килешәсездер. Һич шиксез килешәмен, һәм һич шиксез без бөтен дөнья татар конгрессының эшенә файдалы булырга һәм мөмкин кадәр ярдәм итәргә, аңлашып, берлектә кулга кул тотышып хезмәт итәргә диеп изге дугада торабыз. Моны мин әйтәсем килә, соңгы елларда бу актив хезмәт һич шиксез мөхтәрәм Татарстан хөкүмәте председатель урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессының җитәкчесе, милли шура турагасы, әлбәттә Васил Гаяс углы Шәйхразиев тантыра. Аның кеше белән сөйләшә белүе, аның мөнәсәбәтләрне кора белүе, аның милләтне кайгырта белүе һәм милләткә файдалы хезмәт итәргә мөмкинчелекләр табуы бу көн кебек ачык. Шуңа күрә мин бик зур хөрмәт белән, бик тирән ихтирам һәм дуа белән аңарга уңышлар теләп калам. Равил хәзрәт, без сезгә чын күңелдән рәхмәтле. Менә шушы бинага килеп, безнең белән бергә булып, дөньяга сибелгән милләттәшләребез белән аралашканыгыз өчен, чөнки безне бөтен дөньяга сибелгән татар халкы карый. Без сезгә менә чын күңелдән исәнлек, саулык, Uzun ғұмыр тілейбіз. Сіз татар халқының ғұрурлығы, бұл үшін көмілген айтылған сөздер, біз сіздің білен Татарстан егеті болғаныңыз білен, һәм өзіміздің татар егеті болғаны білен, біз сіздің ғұрурланып, сізге ғайлә менлігі тілейбіз. Һәм сіздің дүниеға сибелген милләттәшләребезгә әйтергән тілеген тілекләрегізді ишетейік. Амин. Білесіз ме? Менім үшін сіздің айтқан сөздеріңіз шул қадар қадірлі, чөнки өзіміздің татар егете, үзебезнең татар милләтенең улы дип әйтү сүзе минем өчен ул бик кирәкле. Шуны Татарстан Республикабыз таны икән, бу миңа бик әһәмиятле, чөнки мин гомрем буе Россиянең баш каласы Мәскәүдә эшләп, Татарстанга мөмкин кадәр файдалы булырга һәм
Татарстаныбызны матур итеп күрсәтергә тырыштым. Чөнки мин татар баласы, мин татар милләтен Мәскәүдә һәм халыкара масштабта мисал итеп, тәмсил итеп күрсәтәм дип мин шул аңлау белән яшим. Һәм әгәр Татарстан моны аңлый икән, минем өчен бу бик зур шатлык. Мин бөтен дөньяга таралып, сибелеп яшәгән татарларыбызга муфти буларак, дин әһле буларак, Аллаһ Раббыбыздан бу мөбарәк булган бәйрәм тантанасы көннәребездә, Я Раббым, милләтебезгә киләчәктә дә үзенең аң фикерен сакларга, үзенең калбиндә булган иманын күз нурыдай сакларга, безнең динебез белән бергә үрелеп бара торган ана телебез, татар телебезне сакларга, балаларыбыз, киләчәк нәселләребезне үзебезнең милли гореф-гадәтләребез, дини шартларыбызда тәрбияли белергә Раббыбыз Аллаһ үзен насип әйлә. Татарстан Җөмһүриятебезгә Аллаһ Раббыбыз казанышлар һәм үсешләр насип итсен. Тынычлык, иминлекләр бирсен. Барыбызга да ил көннәребезгә тынычлык, иминлекләрне насип итеп, Аллаһ Раббыбыз биргән хәерле муллыкта, уңлыкта, бәхеттә, шатлыкта, сөенечтә гомер итәргә, балаларыбызның миһербан шафкатьле булуларын күреп, безгә догашы булып калуларында күреп, Раббыбызның рәхмәтендә яшәргә, ике дөнья сәгадәтенә ирештерә торган изге гомерләрне кичерергә Раббыбыз үзең насип әйлә дип изге теләк, изге догамны бирәм. Аллаһ табарака ва тагала дугаларыбызны кабул әйләсен. Бәйрәмнәребезне мөбарәк итсен. Барша милләттәшләремне, кардәшләремне улы бәйрәмебез белән тәбрик итәм. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рәхмәт сезгә. Исән сау булыйк. Кабат күрешләр насыйп булсын. Аллаһ үсәлә без Мәскәүгә дә барабыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә очрашу урыны Казан дигән тапшырубызның кунагы Россия мөселманнары диния нәзарәте рәисе, Россия мөфтиләре шурасы рәисе Шәйх Рауил хәзрәт Гайнетдин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.